Баймак районы республикабыз сәнгатенә бик күп йондызлар биргән төбәк. Улар арасында моңлы тавышлы йырсылар да, оста биючеләр дә, курайсылар да, композиторлар да бихисап. Бүген дә Башкортстан мәдәниятенең һәр тармагында ошо райондан сыккан сәнгать кешеләре эшләй. Башкорт йыры бәйгеһен оештыручылар Башкортстан концерт залында «Без Баймактар бит әле» дигән яңа проектка старт бирде. Сыгышы менән Баймактан булган профессионал артистларның зур концерты янә Өфө һәм уның кунактарын йыйды. Башкортстан концерт залы ярты сәгать эчендә тамашачылар менән тулды. Чөнки тамашаның сәнгать йондызлары арасында яраткан йырчыларның Баймактан булуы был концертты аншлаг менән үткәрергә булышлык итте. Безгә таныш исемдәр Алһу Бәхтиева, Азамат һәм Нәсимә Тимировтар, Бибисара Азаматова, Миңзифа Искужина, Сәгыйдулла Байыгыт һәм башка бик күптәрнең сагы йондызы Баймак йыры менән бәйләнгән. Бuna театрда гына алган хәлдә лә безнең Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрында 20 меңнән артык Баймак артисты эшләй бит инде. Шуңа күрә ул хатта без улар менән генә лә сыгыш яһаган хәлдә лә бер зур концерт булыр иде. Билдәле Хазина телевизион тапшыруы геройдары арасында гына 70 кеше Баймак районыннан яздырылган. Уның истәлегендә хәзер һирәк осрай торган башкорт халык йырлары ла, уның легендалары ла һәм халкыбызның бөтмәс хазинаһы авыз тел иҗады ла ята. Килдем иң беренче сәхнәләргә Баймактарды күрергә. Һәм шулай ук килгән тамашасы Баймактарды күрергә. Мен Баймактан гына 70-тән ашу хазина тапшыру эшләдем. Ул үзе күп төгеләдер мөгаен. Баймактың бер Буранбай авылынан гына сәхнәгә 8 профессиональ йырчы сыгып басты. Буранбайның феномены шунан да килә. Был һәләтләрнең сафы кәмемәй. Елдан-ел ошо төбәктән яңа буын йыраучылар үтеп сыга. Сәнгать өлкәндә булсак та, төрле yerдә эшләйбез. Әмма ләкин моны күп концертларда бергә йылышып, аралашып, бер-беребезнең күләмәсләребез һөйләшеп, булган хәлләрне кызык булган хәлләрне укыган вакытта итләп. Гомумән әйткәндә Буранбайдан булганыбызга нык горурланабыз. Оештыручылар билдәләвенчә, был проект яңа башланды гына, уның киләсәген әле үк өметле дип баһаланалар. Гөлнур Ишбулатова, Рим Янтурин, яңлыктар хезмәте.